Җылы бик әйбәт килде инде, җегетләр, Аллага шөкер. Икмәкне үстерергә дә быел мөмкинлек бирде. Җыеп алырга да мөмкинлек. Обычно үстерергә мөмкинлек бирсә, җыеп алырга мөмкинлек бирмәй торган. Пычаланы җыеп алырга мөмкинлек биреп, икмәге дә күп булгач, бәясе булмый торган. Быел шуның өчесе дә әйбәт килде. 210 тонна икмәк җыйдык район буенча. Вот кукурузны да кертеп, бөртеккә кукурузны да кертеп. Тоже рекорд быел. Соңгы елларда без әле 200 гә чыга алган юк иде, соңгы ун елда, шуңа күрә бик зур рекордлы ел булды дип әйтә. Бары яшәеш шушы авыл хуҗалыгында. Нәрсә эшләсәң дә, нәрсәгә карасаң да, авыл хуҗалыгына карап торабыз инде. Игенчелегенә карап торабыз, чөнки терлекчелек дип сөйләйбез. Но игенчелеге булмаса, терлекчелеге юк, белеп торасыз. Шуңа күрә ул терлекчелектә генә түгел, ә игенчелек. Кешенең йөзендә, кыяфәтендә, Пайщиклар да карап тора инде аны, күпме бирерләр микән дип, шәхси секторда, терлек асраучылар да шуңа бәйле инде, юкка әйтелми бит инде. Икмәк бөтенесенең дә башында тора дип, шуңа күрә зур канәгатьләнү хисе белән сезне белән бергә җылны төгәлләргә әзерләнәбез дисәк тә дөрес була торгандыр. Бик зур рәхмәт инде сезгә. Мин хәтерлим, кайчандыр безнең районда 350 ләп комбайннар бар иде. Бер комбайнга 100 гектар дигән программа бар иде әле безнең. Комбайннар 93 мең. 93 әйме? Шушы 93 комбайн белән опять-таки нидә? Шул сентябрь башында бетердек бит инде без дә. 700 мең центнер җитәлмәгән хуҗалыклар бик күп ул. Барып эш премиясен бирәбез бит инде 20 көннән соң, әйме? Эшли торган идек. Шуңа күрә менә хәзер инде 50 нең теге ягына да барып җиттек чыннан да. Ә бөтенесе бергә кушылган инде. Көнне төнне ялгамый, матур итеп сезнең эшләгәнегезнең хезмәт җимеше. Дигән комбайнерлар, иң 200 комбайнер булар. 200 комбайнер. Дүртесе булыр. Җыгучылар алдылар инде. Йөзәр мең бит инде. Йөзәр мең һәрберегезгә сезнең акчалар төшеп бетте дигән әнә әйтә. Теге шушы истәлекле вакыйга белән сезне чын күңелдән котлап, шушы сезнең җиңүче икәнлегегезне дәлилләүче республиканың иң алдынгы комбайнеры арасына керүегезне дәлилләүче дипломнарны шулай сезгә тапшырып куйдым. 28160 центнер икмәк суктырып, Актаныш агрофирмасы җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте комбайнчысы Шәнгәрәев Альберт Миннегали улы. 25770 центнер икмәк суктырып, Актаныш агрофирмасы комбайнчысы Мирзаханов Рауль Гарифулла улы. 24930 центнер икмәк суктырып, Актаныш агрофирмасы комбайнчысы Сәлахов Ирек Рифкать улы. 32521 дә 4 центнер икмәк суктырып, Әнәк агрофирмасы комбайнчысы Хантин Илмар Илдар улы. Бу егетләребезнең өченче урынга кайтты. Нидә? Әйе. Республика буенча яшь комбайнерлар арасында. Әйе. Молодец, котлыйм. 24818 центнер икмәк суктырып, Әнәк агрофирмасы комбайнчысы Мисбахов Марсель Рәсим улы. 23835 тә 6 центнер икмәк суктырып, Әнәк агрофирмасы комбайнчысы Хафизов Илнар Ирек улы. Молодец. Котлыйм. 23458 дә 6 центнер икмәк суктырып, Әнәк агрофирмасы комбайнчысы Сәлахов Фәнис Назыйф улы. Котлыйм. О, менә шулай төшергә безне. 22986 центнер икмәк суктырып, САФ комбайнчысы Батыров Ленар Әсхәр улы. Котлыйм, давай. Так. 2508 гектар мәйданда бөртекләрне чабып, Актаныш агрофирмасы комбайнчысы Нуртдинов Айдар Рәдиф улы. 2295 гектар мәйданда бөртекләрне чабып, Актаныш агрофирмасы комбайнчысы Гизетдинов Илшат Идрис улы. 2166 гектар мәйданда бөртекләрне чабып, Әнәк агрофирмасы комбайнчысы Гыйздатуллин Дамир Нигматулла улы. Котлыйм. Молодец. Юлына булган юк. 1890 гектарда мәйданда бөртекләрне чабып, Башак комбайнчысы Хәйдәров Фәнил Фәрит улы. Котлыйм. Нигезәге менә Давай. 60 яшь тулаларга, 55 яшь тула. Молодцы. Болар чын геройлар. Бик зур рәхмәт сезгә куйган хезмәтегез өчен. Исән булыгыз, имин булыгыз. Яңа елда да уңышлар булып, шулай сезнең белән бергә матур итеп җыеп алырбыз.